Безнекеләр Нечкәбилдә. Үзенең дәртле җыр биюләре белән Нурлат халкына яхшы таныш булган Миләүшә Нуриева Нечкәбил матурлык һәм гаилә конкурсында катнашып, сайлап алу турын узды. Хәзер ул сентябрь аенда Казан шәһәрендә узачак ярымфиналга әзерләнә. Исеме Нечкәбил булса да, конкурста бәяләүнең төп критерие билнең нечкәлеге түгел, беренче чиратта хатын-кызның әни булуы. Ул үзе, гаиләсе, гаилә кыйммәтләрен ничек аңлавы турында башкаларга да сөйли алырга тиеш. Сайлап алу турында Әлмәт шәһәренә чакырдылар. Анда безнең куста 13 район иде. 13 районнан һәрберсе нәрсә икәнен аңлаттылар. Аннарсын һәрбер бездән аерым анкеталар тутырып килгән идек. Шулардан үзебез турында сөйләдек. Нәрсә, менә безнең гаилә нәрсә эшли, ял иткәндә нәрсә эшли, туганнар белән ничек очраша, менә шулар турында сораштылар. Гаиләбез турында аерым сорадылар, ике малаебыз турында. Мин бу сайлап алу турында бик куркып барган идем, куркып дип каушадым инде, ниндирәк хатын-кызлар катнаша икән, осталардыр дип уйладым. Анда баргач инде каушавым бетте, үзем кебек хатын-кызлар, әниләр булгач инде тынычланып калдым. Нечкәбил хатын-кызлар гына түгел, беренче чиратта гаилә ярышы. Монда ирең, балаларың, туганнарың ярдәмнән башка булмый. Хәзер исә Дустату Нуриевлар гаиләсе сентябрь аенда Казан шәһәрендә узачак ярымфиналга әзерләнә. 15 сентябрьдә Казан шәһәрендә булачак. Анда минем гаилә бәйрәме дигән ничек кунаклар каршылабыз, ничек менә үзебез җырлашып, ничек кунак итәбез, менә шуны күрсәтергә тиешбез була. Бу инде безнең үзем генә түгел, үзебезнең гаиләгә түгел, туганнар да катнашачак, дусларыбыз катнашачак. Менә кем теле катнашырга, кем безгә менә булай тормышта да кем булып киләләр, менә шулар катнашачак. Һәм инде үзебезгә түгел, үзебезнең шагирәбез Фәүзия апа Мөхәммәтова ярдәме белән ул безгә бик ярдәм итә. Менә инде 25 ел Миләүшә ханым сатучы булып эшли. Тормыш иптәше Рамил белән 2 ул үстерәләр. Гаилә учагын сакларга, җәмәгать эшләрендә катнашырга, шул ук вакытта матур булып калырга да өлгерә ул. Конкурста җиңү яулау өчен башкалардан аерылып торырга кирәк. Тормышта сынатмаган кебек, Нечкәбилдә дә сынатмабыз ди Нечкәбилдә тынгысыз ханым.